Бакчаларда эшләр тамамланды. Кайттык менә шәһәр йортына. Биздерде бит бакча эше тамам төшләремә кереп йөдәтә. Буш вакытлар бераз ишәйделәр. Илһам көтеп кала күңелем. Җәйге эшләр белән мәшгуль чакта артты микән бераз сүзлегем. Әле генә язлар җиткән иде. Яшеллектә иде агачлар. Җәйләр үтте. Агым сулар кебек, өлгерделәр яшел алмалар. Чәчләремә кунган ап-ак карлар. Гомер үтә, шулай сиздерми. Җәйләр үтә диеп, хафаланма. Вакыт җитми, салкын көз килми. Кадерле дусларым, бүген сезгә бер туган абыемның Таһир Зөбәйдуллинның чираттагы шигырын укып ишеттердем. Әгәр дә шигырь охшаса, әгәр дә минем укуым сезгә охшаса, YouTube каналына язылырга онытмагыз. Бик рәхмәтле булырмын сезгә. Исән сау булыйк. Хәерле сәгатьләр теләп калам.